Исәнмісіз, сіз тотарлар топшыруын қорейсіз. Біздің мақсатыбыз бүтін дүнияға сибіліп, ешәуші милеттешлері бізні бірләштіру, оларының ешейшін йоқтырту. Бүгін біздің программада. Түмәндә Россия герои Рушан Абдуллин истәлегенә бағышланған күрәш турнир узды. Бу бәйге инде безнеңчә 8-7 мәртәбә үткәреләде. Мин монда килгән кунакларга, монда килгән кардәшләремә, милләттәшләремә барысына да рәхмәтлемен. Свердлов өлкәсенең Красноуфим районында Аккалфак оешмасының рәсми бүлекчәсе ачылды. Җыелганнар инде менә үзебезгә якын кешеләр. Бер-беребезне тәнкыйтьләмибез, бер-беребезне көлмибез, җитешмәгән якларны өйрәтәбез. Кул остасы Рәүфә Закиева белән таныштырырбыз. Мин инде кішкенеден балашақтан сәнгатке ғашық, әтиенім себепші болғандырдым. Уфада Хәния Фәрхи истәлегенә бірінші түбәгара татар һәм башқыр жыры бәйгесе узды. Ұнытылыр деймә конкурсының финал үлішіне Башқырстан білен Татарстаннан шулай ұқ шит түбәкілерден 60-қа яқын жерші сойлап алынған. Оларының көпчілігі гүзел затылар. Түмәндә инде 8-нче тапкыр Россия герои Рушан Абдуллин истәлегенә багышланган көрәш турниры узды. Әлеге ярыш Түмән өлкәсенең Татар конгрессы тарафыннан оештырыла. Максатлары үсеп килүче яшь буында ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбияләү. Шушы дәвер эчендә Түмән өлкәсенең көрәшчеләре төбәк-ара ярышларда гына түгел, Россия күләм һәм бөтен дөньяда призлы урыннар яулый. Тулырак киләсе видеоязмада. Россия герои Рушан Абдуллин исемен йөртүче күрәш турниры тамаша ансамбле башкаруындагы ватанга мәхәббәт җыры белән башланып китте. Татар телендә яңгыраган җыр бәйгегә җыелган һәр милләт вәкиленә дә аңлашыла. Түмән өлкәсе Татар конгрессы инде 8-нче ел оештырган турнир спорт патриотлык, геройлык хисләрен чагылдыра. В первую очередь это патриотизм, потому что Абдуллин на самом деле отдал свою жизнь для защиты мирного населения. Население, и это может сделать не каждый, наверное. Россияның иң яш герои Раушан Абдуллин Түмән өлкәсенең Нариман татар авылы егете. Разведчик, сапер, тынышлык урнаштырушылар батальоны составында 2008 елның августында Көньяк Осетияда халяк була. Яраланган хәлдә рядовой Абдуллин танкларга каршы кул гранаметы ярдәмендә Россия хәрбиләре һәм тыныч халыкка атучы дошман танкын тармар итә. 2009 елда аңа вафатыннан соң герой исемен бирәләр. Күп ярдәмнәре өчен Раушанның әти-әнисе ватандашлары Түмән татар конгрессы җитәкчесе Ринат Насыйровка рәхмәтле. Мин монда килгән кунакларга, монда килгән кардәшләремә, милләттәшләремә барысына да рәхмәтлемен, чөнки алар безнең балабызның исемен, аның батырлыгын күккә төшеп карап менә нәйләрне спортсменнарны поддержать итеп утыратылар. Милли көрәш буенча 8-нче турнир Түмән, Свердлов, Курган өлкәләре, Ямал, Югра һәм Тува республикаларыннан 67 спортсменны үзенә җыйды. Батырлар 60 килограмм авырлыктан алып 5 үлчәү категориясендә көч сынаштылар. Моның ранг поднят күтәргәле кирәк. Таким образом, чтобы алар спортсменнар могли үзләренең дәрәҗәләрен күтәргәле, мастер спорта булгалы, кандидаты мастера спорта булгалы. Катнашучыларның географиясы гына түгел, дәрәҗәләре дә арткан. Герой хәтеренә келәмгә берничә Россия чемпионы да чыкты. Игорь Волобуев классик стильдә көрәшүче, балачактан көрәшкә гашыйк һәм ул моның өчен тренеры Габделхак Миннебаевка рәхмәтле. Сабантуйларда еш катнашучы спортчы үз төбәгендә көрәшне үстерү яклы. Вот у нас, можно сказать, русские, армяне, азербайджанцы, татар почему-то мало. Вот, мы хотим сделать так, чтобы все двигались. То есть это татарская же борьба, борьба куреш, борьба на поясах. Поэтому почему-то в Тюмени даже все удивляются, почему татар очень мало. Игорь Волобуевның хыялы Олимпиада уеннарында Бильбау күрәшен Россиядан тәкъдим итү. Тигәлегә безнең күрәш грек-рим стиле батырларын, самбо, дзюдо белән кышыгыллянучыларны генә җыя. Татар күрәшенең бердәнбер тренеры Габделхак Миннебаев күрәш белән кызыксынучыларны татар мәдәнияте үзәгендә шөгыльләндерә. Секция юк, ә менә Россия чемпионнары бар. Казанда узачак бөтендөнья чемпионатында Россия буенча Егор Егайян күрәшәчәк. Спорт остасы булу өчен хәзер безгә берничә секция ачу кирәк. Вот.
минимум 3 секция керек. Али біз ашалмайбыз, потому что оларыны ашу үшін уақытша керек, оборудование керек, мені мұндайын, келем, зал керек. Шының үшін шындай ауырлықлар бар. Күреш федерациясын бұлдыруға бірінші адым ясалған Батыр күрешшілер клубы ашылған. Ұйыштырушылар түбекте милли күрешіні үстірерге тырышалар. Мы собираемся открыть спортзалы по разным частям города. То есть будем развивать в дальнейшем федерацию борьбы на поясах күреш. Күреш һәр вакыттагы шәкешле рухта күрешчеләр соңгы секундларында бер-берсеннән җиңүне кайрыплар ала. Җанатарлар күзләрен дә йоммый күзәтә. Биш категория җиңүчеләре Раушан Абдуллин исемендәге дипломнар акчалата бүләкләр алды. Ләйсән Асандырдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Сүйенішлі яңалық. Свердлов өлкәсінің Красноуфим районында Ақ Қалфақ Бүтіндүния Татар Хатын-Қызлары Иштимағы Ұйышмасының ресми бөлікшесі ашылды. Оны Орта Бұғалыш ауылының Хатын-Қызлары ұйыштырды. Әлгі ұйышма ағзәләрі халқыбызның бұрынғы жырларын үйрене Қалфақ костюмлар шигу білен мәшғүл. Келешекке планлары да зордан. Бұл хақта келесі видео язмада. Орта Бұғалышның Оққалфа клубы әғзаларын матур костюмларынан ғына түгіл, ә ижад білән янып тұрған көзлерінен де айырырға бола. Мында бит жиылғандар енді мен өзі бізге яқын кешілер. Бір-бірі бізіні танқитләмейбіз, бір-бірі бізіні көлмейбіз, жетішмеген яқларыны үйретәбіз. Onları qolfaqlar, şigəbiz, qol işlər, işləyibiz, uyuqbaşlar, bəyliyibiz. Mənə şundayı qolfaqlar şigib birdim. Қазір енді мені қызымды башлады шегерге, үйренірге. Назапа қысқағына уақыт ішінде 50 қолфақ тіккен, оны клуб ағзаларығына түгіл, әжірлі ансамбілінің артистлары да кие. Қолфақ Уралдағы коллегіпізға да келіше. Тамбурлы інжелі шегуден тұш Орта Бұғалыш қол ұсталары кәже мамағыннан шәрлер бейләу біленді донлықлы. Міне бұл есімі қаба бұла. Шәл бәйле тұрған мамықларының нашылай шығарабыз да қобадан. Ірілейбіз анан, анан шәліні бәйлейбіз. Кәзелерлі қорадық өзіпіз. Бұ неме әті сатылмайдыр? Йоқ сатылмай. Мұны меніңе әті. Ол аныңа өлгеніне 45 жыл қазір. Ол жасаған үйді. Тәскере Хожиуллина клубның иң үлкен әғзасы, оңа 86. Хәтірі яқшы шығырларыны яттан сөйлей. Рухыбызда туған тіл сен, жанымызда туған тіл. Ясалма келмешек түгіл, қанымызда туған тіл. Ей туған тіл, ей матур тіл. Әтке мәнкеннің тілі, бұрынғы бабалар тілі, бұлғар бабамлар тілі. Сәңгер көкте қияш көбік, ялтырап тұрған тіл сен. Қашықларыны қауыштырған, әм таныштырған сен. Тәскері опа суғыш жүрі баласы, кішкіне шағымнан ұққырда үшләдім, ондан темір үлді әм түзілішті деп сөйләп кетті ол. 40 ел ірі білән Өзбекстанда ешәгінлер. 25 ел әлік туған жеріне қайтып түпләне. Гер ойладым, бұпта бұғалышыма қайтып, сүйегімнегіне қалдырынды. Ну, қазір қатқаныма 25 ел, Аллаға шықыр. Ну, қазір бір үзімін атырам балаларым барда сүйіра орнашты. Бір үзім тұрғаш ялқып, мына шушы коллективқа келіп қысандым. Келсем, барысы да құшақла балалар, сен аппа қарсың демейлер. Арқаларыма құшақласа, женгел болып кетті, бірлерім ауыртмай қала. Ялқып жатқанша дейп, шына келебіз, келесі келіп мына тұра. Бүгін Орта Бұғалышының Оққалфақ активистлары қол ішләрі білән шығырләнуден тұш мүнәжетлер жия хәм үйренәләр. Милли ризықлар әзірләу бойынша мастер-класслар өткәрәләр. Барлық бәйрәм туған күннәріні бірге ауыздыралар. Әсіңгі уақытта театраләштірілген шығышларды әзірлей башлағаннар. Орта Бұғалыш әбиләрінің репертуары бой, мүнәжетлер, бұрынғы жырлар, биюләр дә бар. Күңелі шаплық бірден тұрбысын, Ял кейшеді жүгіріп тұрысын. Сауда, сауда, сауда езәләсізмі, Мен сізді көрмей түзәмі, әсіз бүзәләсізмі. Гармоншылар, гармон ойнай қолында, Гармоншы деген дана
Урта бугалышның оқ-қалфақ активистлары инде үзішен тотар коллективларының 5-ші үлке фестивалінде де қотнашырға үлгіргеннер. Әтізден Сабантуй сәхнелері күті аларына. Міне бұл коллектив ұнай брайында, ұрышты инде, ұқатын-қызлар бектес жырлар өрнәлер, мінәжетлер күлілер. Біздің зұры планарымыз бар. Әгерде мүмкен болса, бір вақыт біз түгерек ойынға барып, участвовать тербез те будем. Шла як мне без приглашения жиберегар Италиядан Сан-Маринага фольклорный праздника. Мне опаларам на загранпаспортлары шлеп, ахшалар табып, шунда опарасын киле. Урта бугалыш хатын-кызлар клубында актив тормуш позициясы болған ханымнар. Оларның түп мақсаты ғырыф ғадәтлеріне келешек еш буынға тапшыру. Татар хатын-кызларына ғына хос яғымлылық, сабырлық, қойғыртушанлық, ердемшілік кібік сифатларыны тәрбиелеу. Гүлия Садыйкова, Әлфия Ғабдышева, Татарлар, Свердлов өлкәсі. Сіз Татарлар топшыруын қарисыз. Программа біздің екінші үлішінде. Құл ұстасы Рәуфе Закиева білен тоныштырыр біз. Мен енді кішкенеден болашақтан сәнғатқа ғашық. Әтенім себепші болғандырдым. Уфада Хәния Фәрхи істәлігіне бірінші түбәк ара Татар хәм башқыр жүрі бәйгісі ұзды. Ұнытылыр деймәк конкурсының финал үлішіне Башқырстан білен Татарстаннан жұлай ұқшит түбәкілерден 60-қа яқын жерші сойлап алынған. Оларының көпчілігі гүзел жатылар. Түбәнкам районы өзінің бұрынғысы өткені білен башқа түбәклерден ойырылмай кібік. Тек бір өзіншелігі бар. Береде матурлықны өз құллары білен тудырушы. Бұ дүнияны рухи яқтан байытушы құл үшлері ұсталары көп. Қойынла олыңын алы. Кімдір береде зұр көлемлі картиналар шеге, кімдір сүлгі, құл яулықлар, міндер тұшларына мили бизек түшіре, шулай етіп, милеті бізіні таныта. Қойынлы мәдәниет йұртына кіруге көркен бизәліш көзге ташлана, қолдан ясалған 1-2 метрлі шешеклеріні көріп, өзіңні әкиет илінде йүрген кібі хиситесің. Бұларының барысы да Рәуфе Закиева ижад жимыши. Мен енді кішкенеден балашақтан сәнғатқа ғашық. Әтенім себепші болғандырдым, чүнкі олар менің сәләтімі көріп, талантымны көріп, түрлі ол жерімде бетінде бірей-бірдей ойды әлік мені біз балашағында енді, бірей-бірдей ойды. Қазір енді олар қияғазлар алып, гуашлар алып, нөрсе керек бүтін үсін алып қойталар еміне. Мен бәлекейіне кіші, олар менің талантымны көріп, олар мені шолай өстіргенлер. Гүл шешеклер, розылар, хризантемалар, бұ шешеклер тире үнге тұратқан матурлықны бір сөз біләнгіне әйті бітіріп болмай. Олардан қатты өзіне бір хуш, иіс, аңқи кібік. Бұ шешеклеріні ясағанда құлларым да қойнар өтік кәпіше, көзлер да ора, әмі яқынларымның ердемі нәтижесі сүйіндіріп кіне тұрады Рауфа ханым. Шешеклер түрлі сүйінді қияғыздан, мәселемесі Гафриғымның бұмағыдан қияғыздан ясалған болса, анамда Фамиранның ясалғаны бар. Олар түрлісі түрліше ясаламысына кесуге уақыт көп керек болса, Фамираннан енді өтік білен бүтіріп ясарға керек, бүтін сүнде ябыштырыға керек, әйінді изалуынан технический фен білен үрітіп, ябыштырыға керек, бүкілерге керек, шулай рақышыны түрлісі түрліше әйінді. Рәуфе Закиева мен әйінді 25 ел қойынлы орта мәктәбінің құрметлі оқытушысы. Рәсім технология дәрісілерін көңілі хәм қызықлы етіп өткерге тұрыша. Балаларда рәсім сәңғатына мәхәбәт ұятыр үшін бар күшін қоя. Балалар шынды сұрау берелерінде, қой бір вақытта неге сіз мектепте үйресіз, художник болып үшілемесіз деп енді, мәйтем башта мен сізіне оқытым әлі, аннары пенсияға шыққаш. Может, аннары ресім білен шығырленірмін, ясай башлармын мәйтем. Бұлай енді
меня балалар белән эшләргә бик ошый. Ошык йөзле укытучы апаларының дәресләрен малайлар һәм кызлар калдырмаска тырыша, киресенчә зорыгып китеп ала. Ул бик яхшы апа, ул балаларны ярата, ул алар белән яхшы гына сөйләшә. Без аны бик яратабыз. Бой тарихы булган Каенлы авылының мәктәбендә 80-нән артык укучы белем ала. Бу укучыларга тирән белем, төпле тәрбия бирү мәктәпнең төп бурычларының берсе. Бирдә укыткан укытучыларның тагын бер максаты, ул да булса укучыларны бүгенге тормышка яраклы, белемле һәм сәләтле шәхес итеп үстерү, тәрбияләү. Шөкер, моның өчен барлык шартлар да тудырылган. Каенлы урта мәктәбе укучылары һәм укытучылары якташлары Дан ордены тулы кавалеры Гариф Ибраһимов белән горурлана. Безнең музейбызда иң мөһим урамнарның берсен алып тора. Менә ул Ибраһимов Гариф абый. Ул безнең төбәктә туган, Каенлы авылында туган. Яшь чакта ул Мәскәү якларына чыгып китә. Аннан соң сугышка алына. Һәм сугыш вакытында ул бик күп батырлыклар күрсәтә. Днепр елгасын кичүдә бигрәк тә ул зур батырлыклар күрсәтә. Һәм шунда Украинадан аннары яшәп кала, шунда өйләнә, гаилә кора, һәм хәзерге көндә аның оныклары, балалары шунда яшәй. Рафа Закиева герой Гариф Ибраһимовның туганы. Аның белән булган истәлекләрне гаиләсе белән кадерләп саклый. Үз дәресләрендә дә укучыларда ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбияли, дөньяның матурлыгын күрергә өйрәтә. Рәүфа ханымның иҗаты сайыкмасын, яратып башкарган һөнәре канәгатьләнү хисе алып килсен. Роза Диатуллина, татарлар, Каенлы авылы, Түбән Кама районы. Башкортстанның Тәтешле районында Хәния Фәрхи истәлегенә «Онытылыр димә» дип аталган беренче түбәк-ара татар һәм башкорт җыры бәйгесе узды. Конкурс республика башлыгы Рөстәм Хәмитов грантына һәм иганәчеләр ярдәмендә оештырылды. Конкурста катнашучылар Хәния Фәрхи репертуарыннан 2 җыр башкарды. Яраткан җырчыбызны искә алу конкурсы күренешләре безнең хәбәрчеләр репортажында. Күренекле җырчыбыз Хәния Фәрхинең истәлеген мәңгеләштерү эшләрен якташлары һәм туганнары дәррәү эләктереп алды. Аңа багышланган җыр конкурсы саваплы гамәлләрнең берсе. Онытылыр димә конкурсының финал өлешенә Башкортстан белән Татарстаннан шулай ук чит төбәкләрдән 60-ка якын җырчы сайлап алынган. Аларның күпчелеге гүзәл затлар. Бу очракта ул үзен аклый да, чөнки Хәния Фәрхи репертуарында күпчелеге хатын-кызлар башкара торган җырлар. Конкурска әзерлекнең юан башы әлбәттә инде Тәтешле районы җитәкчеләренә, мәдәният бүлегенә төште. Оештыру эшләренә һәркем үз өлешен кертте дип белдерә район башлыгы Рушан Гәрәев. Ә конкурска килүчеләр әлеге проектны хуплап каршы алган. Хәния апаның талантына, Хәния апаның моңнарына гашык кешемен, аны хөрмәт итеп килдем. Бик матур ике җыр алып килдем. Берсе «Гомерләр зая узмасын» дип атала, икенчесе «Саубуллашу» дигән җыр. Хәния апа белән без Мәскәүдә дә, Уфада да, Чаллыда да күрешкәнебез булды, һәм дә инде бер сәхнәләрдә дә чыгыш ясаганыбыз булды. Шул хәтле мөләем ханым ие, шул хәтле яратабыз без аны. Хәния апаның йырларын бик яратадыр ием. Менә шуңа үземнең репертуарыма да керттем шул йырларны. Һәм инде шушы конкурста, алла бирса, теге әйбәт кенә выступать итеп, урыннар алырга язсын дип торабыз. Кайбер үзешәннәрдә һөнәри җырчылар да һәр төрле сәнгать бәйгеләрендә бик теләп катнаша, тәҗрибә туплау өчен дә файдалы диләр. Ә инде Хәния апалар истәлегенә оештырылган конкурслар өчен аеруча җаваплы. Үзем мин медсестра булып эшләм, бала чактан ук җырларга, гармон моңнарына гашыйкмын. Хәния Фәрхи белән икәү Кондра сәхнәсендә «Кунак егет» дигән җырны да икәү бергә башкарган идек мәрхүм белән. Инде аның яқты рухына багышлап, менә шушы матур кичәләр үтә, бик шатлыклы да, көенечле дә хәл инде бүгенге көндә. Без аны бер кашан да онытмаячакбыз. Аның җырларын, моңларын яратып җырлыйбыз, башкарабыз, тыңлыйбыз. Хәния апаның җырларын мин бик шактан ук, бала шактан ук тыңлап үстем, яратып җырлап. Һәм инде әлеге бу конкурста мин Хәния Фәрхинең дусларга дигән җырын җырлам һәм мәкчешәгән халык җырын җырладым. Әлеге абруйлы бәйгедә хәтта Утмуртиядан килгән рус кызы да катнаша. Хәния Фәрхинең җырларын бик яратам. Конкурска ике җырын
бирадым. Мин бит үзем рус кыза, но душа 100% татарка. Вот. Ну и вообще песня Ханиф Фархи чем нравится, потому что богатая своим смыслом и голос такой вот необычный тембр. 60-ка якын башкаручыны тыңлап, аларга бәя бирү жиңелдән түгел. Жюри агзалары шулай да хак бәя бирлек тәҗрибәгә ие шәхесләр. Хания Фархиның Бакыга күчүенә әле бер ел булмаган әйбәт. Халык шул тиклем сагынып, та шул тиклем нинди ихтирам итеп тә әйбәт. Үзенең ниндидер мәхәббәтен дә күрсәтү ниеннән фурсатыннан чыгып эшләнгән бит бу әйбер. Нәрсә дә булса да эшлиге әле. Ханияны җибәрәсе без килми. Ханияны кырбызда тотыгал дигән кебек. Шул тиклем көтелмәгән хәлләр булды бит инде әйбәт узган еллар, узган елны. Һәм менә бүген шушы халыкның мәхәббәте менә бу оештыручыларның кемнән башына килгән әйбер бу конкурсны оештырып җибәрә. Һәм шул вакытта шундый матур яз аенда, май аенда тәтешленең үзәгендә шушындый бәйрәмнең оешу ул чынлап та үзенә күрә бер могҗиза дип тә әйтсәм була. Конкурсның гала концертына 23 башкаручы сайлап алына. Аларны хөрмәтләү төрле номинацияларда җиңүчеләрне бүләкләү белән башлана. Ә инде бәйгедә үз сәләтләрен уңышлы күрсәтүчеләр җыр моңнарын бүләк итә. Хәния Фәрхи репертуарыннан иң матур җырларны тыңлау яраткан җырчыбыз рухына янә дә бер дога. Конкурс беренчегә генә оештырылса да, тел тиш тидерлек түгел. Хәния Фәрхинең туганнары әлеге башлангычка күп көч салган. Шул хәтле бик күп булды, 150-дән артык булды конкурсатлар. Берсеннән берсе матур моңлы җырчылар, кыяфәтләре дә матур, матур җырлыйлар. Бер генәсендә берсен генә төшүп каласы килми, әмма ләкин бәйге һәм конкурс шундый әйбер, аралап алырга кирәк. Әмма ләкин Хәния апа барыбыр аның рухы яшый монда безнең Рәмәт йортында. Үзе сайлап кына, алып кына кызлар егетләрне алды. Субханалла. Бу минем күңелемә ничек дип әйтәм? Бик зур шатлык, чөнки әнинең җырлары яши, әнинең җырларын бик күп өлкәләрдән килгән конкурсантлар җырлыйлар. Бу минем өчен инде бик зур бәхет, чөнки әнинең җырларында әни үзе дә яши кебек. Инде конкурсның төп җиңүчеләрен игълан итү вакыты да җиткән. Гран-прины тәтешледә туып үскән Нәфисә Назарова яулый. Ул бүгенге көндә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле солисты. Конкурсларда катнашырга тырышам, чөнки ул үсеш өчен кирәк, шомара барасың, тәҗрибәңне туплыйсың. Барысына да курыкмаска, конкурсларда катнашырга телим. Җырчылар шулай үзләрен үстерергә тиеш. Тәтешлеләр үз якташларын хөрмәтле белә. Хәния Фәрхигә булган ярату хисләрендә алар узакка сүзме белдерә. Онытылыр димәк конкурсында даими тәргә килештеләр. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Башкортстан, Тәтешле районы. Моннан 27 ел элек нәкъ шушындый хәл иде. Нәкъ шушындый бер мәктәп Казанда, бер мәчет һәм без ачлык игълан иттек. Минем тарафтарларым, язучылар име, артистлар 1991 елның майында бу көннәрдә без майданда ачлыкта ята идек. Нәкъ шушылай миңа сорау бирделәр. Сез нинди максат белән ач ятасыз? Мин үзем депутат, үзем ач ятам кибеп, шундый исе май булды ул. Мин халыкка әйттем, сез ач ятмасын өчен мин ач ятам дидем. Сез тилсез калмасын өчен мин шушында мәйтәм телләрем кибеп майданда ятам. Шушы ачлыктан соң халык уянды. Иң мөһиме халыкның уянуы булды. Чөнки бит әле анда бер көндә генә мәктәп таштыра алмыйсың, мәсҗид таштыра алмыйсың. Халыкның таләп итүе кирәк. Безнең ачлыкта шулай кала иде, әгәр халык шушында тетрәнеп уянмаса. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сау булыгыз. Студия бездә кунакта тарих фәннәре кандидаты, Аксубай районының Түбән татар майнасы урта мәктәбе директоры Рафик Насыров. Хәерле көн, Рафик әфәнде. Хәерле көн.
Мене 4 жыл элеккене эле сиздин ауылда үр-яңа мектеп бинасы ачылган иде. Аны республика көлөмүндө зорлап билгилеп өттүк. Биздин каналда да көрсөтүлгөн иде. Мене ничек мага ириши алдыгы, чөнки азыр битинде түзүлүш маселелери шактый оорлашты. Ауылдын жашайышы туурдан-туура мектеп кебек мына шундай учреждениялар менен байланышты. А менде агарда мектеп болмой экен ауылда, ауылдын да келечеги шектүү болчу. Мен де мұның үшін өзіміздің район жетекшілігіне де бек зор рахметлі, мәғариф идарасына да, һәм әлбәттә инде өзімнің коллективқа. Чөнки алар мектепнің данын яқламаған болсалар, мектепнің көрсеткішләре болмаса, ішінің бармаса, бұл мектеп болмаса.